Тормышта, сәясәттә, бизнеста һәм башка өлкәләрдә үзләрен үзе булдырган хатын-кызлар. Аларны гадәттә железный леди, ягъни тимер ханымнар дип атыйлар. Мондый исемгә ия булу өчен нинди юллар аша узарга кирәк? Эфирда Таяны Нуктас тапшыруы, студиядә Алмаз Гафиятов. Исәнмесез? Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, иң элек сезне барыгызны да бәйрәм белән котлап китәргә рөхсәт итегез. Дөрестән дә без бүген үз өлкәләрендә иң оста булган һәм үз өлкәләрендә зур уңышларга ирешкән ханымнарны җыйдык һәм баштан ук ачыклык кертәсе килә. Безнең татар хатын-кызларына менә бу тимер ханым дигән төшенчә туры килә микән? Венера ханым, ничек уйлыйсыз? Бу термин иң беренче тапкыр Англиянең премьер-министры Маргарет Тэтчерга әйтелгән иде. Мен уйлыйм, тимер холыклы хатын-кызлар, алар әлбәттә үз көченә ышана торган хатын-кызлар, максатчан, каршылыклар алдында сынмый торган, шундый көчле, рухлы һәм нык характерлы хатын-кызлар була инде. Менә железная леди дип әйтәбез инде. Мин әйтер идем, нинди генә эштә булмаса хатын-кыз, лидер сыйфаты манда бул барбы шәхес була. Менә лидер дигән сүз ул шәхес дигән сүзне аңлата һәм ул әлбәттә инде монда тырышлык, максатчанлык булганда һәрбер өлкәдә дә, һәрбер эштә дә әлбәттә уңышларга ирешергә була. Менә минемчә, менә железный леди, белмим, мин әйтмәсәм, безгә татар хатын-кызларына хас дигән ул сүз безгә көчле рухлы, көчле ихтиярлы хатын-кызлар дип әйтик инде без. Алай булгач. Римат Ласовна, сез инде озак еллар җитәкчелек эшлисез, җитәкче ролендә. Менә бу сезгә тормышыгызда ничегрәк ярдәм итте һәм мондый холыклы булу бигрәк тә хатын-кызга тормышта ярдәм итәме ул, әллә киресенчә әле комачаулыйдымы? Сез инде аңлавымча, ир затлары сездән курыкмыйлармы дип сорауыгыздар. Юк, сорауган ди түгел, без әле аңа тукталырбыз аерым. Ничек алдылар, шундый хукугыз белән дип сорыйсыздыр. Сез гаиләгездә ничек яшисез, һаман лидерлыкка көрәшәсезме, инде баш идегезме ирегез арасында дип. Юк, алай түгел, әлбәттә. Минемчә, акыллы хатын-кыз лидер була һәм ул үзенең лидерлыгын күрсәтми менә тормышта, гади тормышта, бигрәк тә гаиләдә аны һич кенә дә күрсәтергә ярамый. Син кемдә, мин кем дип яши башласаң, ул гаилә бетте дигән сүз, инде юк дигән сүз. Шуның өчен менә ләкин барыбер дә лидерлыктан ул бик яхшы сыйфат, ул бик көчле сыйфат. Һәм аны тәрбияләргә кирәк, һәрбер кешегә, һәрбер ханымга үзендә аны үстерергә кирәк ул сыйфатны. Чөнки гаиләдә лидер булмасаң, үзеңә үзең хуҗа булып лидер булмасаң, менә үз тормышыңны үзең оештыра алмасаң, ул нәтиҗәле тормыш булмый инде. Шуның өчен минемчә, менә бу лидерлык сыйфатларын һәрбер кеше уңышлы тормыш корыр өчен үзендә үзе үстерергә тиеш. Риматласына. Минемчә, лидер хатын-кызлардан ирләр куркалар. Куркалар минемчә. Беләсезме, ниндиләре куркадыр? Үзе көчсез булганы курка. Ансы шулай. Көчле булса ул ирзаты. Димәк, ул хатын-кыздан да көчлерәк булырга тиеш бу очракта. Лидер хатын-кыздан да лидеррак дип әйтик инде. Без бит инде шундый дөньяда торабыз. Иратлар доменында яшибез без дип әйтәсем килә минем. Ул хакимияттә дә безнең иратлар күбрәк, әлбәттә. Һәм алар белән уртак тел табып яшәргә кирәк. Син әгәр дә аннан кемнәндер акылың күбрәк дип санасаң үзеңне, син аны күрсәтергә һич хокукың юк. Безнең менә бүгенге тормышта җәмгыятьтә ирләр хакимлек иткән чорда, Зөбәйдә ханым, ничек уйлыйсыз? Хатын-кызга уңышка ирешергә авырмы? Әллә ни авырлыгы юктыр инде аның. Ирләр, хатын-кызлар миңа калса, хәзерге дөньяда ирләргә күбрәк читлерәктер әле бәлки, дип карасак. Менә сез сорау куйдыгыз бит инде студия алдында. Безнең алда инде туры киләме железный тимер ханым дигән сүздә дип. Менә мин үземнән башка һәрбер ханымны бүгенмендә басып торган, мин аларны чынлап та шул төшенчәгә туры килгән кешеләр дип саныйм. Үземне алай дип әйтә алмыйм. Чөнки беренчедән мин үземне леди дип саный алмыйм. Колхоз семьясында туып, минем бүгенге хәле яраткан эшем авылга кайтып, галош киеп, башка ситсы зәңгәр читле яулык беркәнеп җөрү минем өчен иң рәхәт әйбер. Икенче яктан мин үземне әллә ни максатчан булсам да, ниндидер карьерный амбицияларым булмады минем. Бер качанда мин бары тик үземне, наверное, профессионал яктан гына бәяли ала торганмындыр.
Һәм минем ирешкән уңышымның инде булса рәсми рәвештә күрсәтеп булмый, мин үзем ирешкән уңышым дип саныйм. Менә үземнең татар халкының миңа карата мөнәсәбәте, миңа карашы мин җөрьәт итәм, алар мине яратып кабул итәләр дип шулай тоела инде минем тормышымда ул. Очраган кешеләрдә әйтә инде аны. Һәм менә шушы хәл. Профессионализмга килгән вакытта анысы барып чыкты була инде 46 ел буена эшләп булмас иде. Без лидер дигән сыйфатка мин ни өчен туры килә алмыйм. Адвокатлар инде алар индивидуаль хезмәт инде ул. Анда лидер булып әллә нәрсә күрсәтә алмыйсың. Син үзең барысы өчен дә үзең җавап бирәсең. Һәм бары тик без яшьләргә үз тәҗрибәбезне бирү мөмкинлеге генә бар. Ул якта минем укучыларым бар, җитәрлек шәкертләрем. Ансы дөрес, ләкин бүген карьера ясау ирләр белән конкуренциядә дип әйтик, Равилә ханым. Авырмы ул? Әллә киресенчә хатын-кызларга җиңелрәк микән? Менә минем уйлавымча, хатын-кызга менә бу заманда хатын-кызга яшәү һәм күп менә булса өскә күтәрелү җиңел. Менә бу Советлар Союзы бетте бит инде, Советлар Союзы бетте. Хәзер икенче заманда яшәйбез бит инде. Бөтенләй икенче безнең вазгыять башка бит, һәммәсе дә башка. Ничектер безнең иратларыбыз югалып кала башлады. Менә минем уйымча менә шулай. Ирем ишетмәсен инде, Алла сакласын, әйме? Мин аның хакында әйтмим. Шуңа мин бит үзем мәсәлән авылдан телогрейка киеп чыгып киткән кеше. Һәм мин 57 ел буенча эшлим. Күп бит инде, әйме? Мин мәсәлән үземдә ул сыйфатны элек миндә булганмы юк микәнен белмим. Миңа калса мин үзем тәрбияләдем үземдә ул сыйфатны. Чөнки авылдан менә килеп урыс телен белмичә, әйме, сөйләшә белмичә, шулай килеп инде, менә шулай китаплар язып, шундый Казанда җәмәгать токлану өлкәсендә шактый гына дәрәҗәгә ирешә алганмын икән. Мин аны мәсәлән саныйм. Иң беренче безнең әти ягыннан килгән, әни ягыннан килгән шундый сыйфат. Алар безнең шундый иде, лидер иде. Икенчедән менә шул үзеңдә тәрбияләү кирәк ул сыйфатны. Анар тагын шундый бер әйтәләр, татар хатын-кызы образы, ул ничектер барыбер тыйнак, ниндер әллә ни югары амбицияләр булмаган һәм барыбер күбрәк гаилә турында уйлаучы, ниндер эшкә зур игътибар бирмәүче образ буларак кабул ителә. Кадрия ханым, сез моның белән килешәсезме? Татар хатын-кызы дигәч, менә монда инде лидерлык турында да сүз бар, җитәкче хатын-кыз турында да сүз бара. Иң беренче мен әйтер идем, кешенең максатчан булып үсүе. Һәм үзе башлаган эшне ул кичкенә вакыттамы, ул өлкәнәйгәчме, ул азагына хәтле тиешенчә башкарып чыга алуы. Һәм инде әгәр дә син инде хезмәттә син кемнәр беләндер бергә эшлисең икән, ягъни син җитәкче икән, син үз хезмәткәрләреңне ярату һәм аларга хөрмәт белән карау. Әгәр дә менә шушы сыйфатлар үтәлә икән, кеше үзеннән үзе сиңа хөрмәт белән карый башлыйлар. Һәм инде әгәр дә син кеше язмышы белән яшәсәң дә, менә бер эш башкарырга туры килә икән, әгәр дә син ул эштән ниндидер файда китерү өчен түгел үзеңә, кемдер өчен файда китерү өчен эшлисең икән. Әгәр дә син һәр эштән үзең өчен файда гына көтеп утырасың икән, ул вакытта син бер вакытта да кеше яратучы, кеше белән эшләүче, ниндидер җитәкче постагы хатын-кыз була алмыйсың. Менә ир кеше өчен дә шулай дип уйлыйм, хатын-кыз өчен дә шулай дип уйлыйм. Татар хатын-кызына килгәндә, татар хатын-кызы ныклы ихтиярлы. Менә бездә кичкенәдән бит инде рух, милли рух, хатын-кыз рухы тәрбияләнгән. Әгәр дә бу рухың синең көчле икән, ул хатын-кыз җитәкче булып та эшли әле, аны җилдә, яңгырда каршылыклар булмый тормый, каршылыклар да сындыра да сыга да алмый. Шуңа күрә кичкенәдән үк татар кызларына, мәсәлән, рух ныклыгы биреп үстерергә кирәк. Мәсәлән, без үзебезнең хезмәтебездә дә нәкъ шул юнәлештә эшлибез. Шуңа күрә татар хатын-кызымы, ул бит түгел бүгенге көндә тыйнаклык белән дә алдырып була бит. Һәм әле бит бүгенге шәнлектә хатын-кызларның шулай каршылыклар, авырлыклар да бик күп. Галия ханым, сез менә ничек әлеге авырлыкларны җиңәсез? Чөнки авыру балалар белән дә эшлисез. Кайдан көч табырга? Монда бит әле шул ук гаиләне дә уйларга кирәк дип әйтик, тормышында көйләргә кирәк һәм шул ук вакытта әле башка кешеләрне дә бу очракта инде башка кешеләр белән дә эшләү бик авыр һәм игътибарыңны барысына да бирергә кирәк. Менә бу очракта ничек җиңәргә авырлыкларны? Мин сүземне шуннан башламакчы идем. Без бит инде Советлар Союзы чорында тәрбияләнгән балалар, шулай бит әйме. Безне инде шул система шулай итеп тәрбияләде. Пионер организациясы, аннан соң комсомол, аннары инде менә институтка кергәч инде
анда шулай ук общественный эш кушалары идеп итендейме. Менә шулай тормыш шулай китереп чыгарды. Менә мин табиб буласым килде. Кичкенәдән табиб буласым килде. Минем әнием шәфкать туташы булып эшләде гомер буе. Ул миңа әйтте инде, кызым, син табиб бул, әйдә син табиб бул, тырыш. Менә әни сүзе белән мин һаман күз алдымда Гөлшәһидә образы торды. Гөлшәһидә бит инде ул шулай лидер кеше, әйе лидер, табиб, көчле табиб. Ул минем күз алдымнан китмәде. Именно шулай теге визуализация дип әйтәләр бит әле. Видимо, шулай визуализировать иткәнмендер инде мин. Тормыш шулай китереп чыгарды. Мин менә балалар санаториясында баш табиб булдым. 15 ел эшләдем. Инде менә хәзер хоспис ачылгач, миңа хосписта баш табиб булырга тәкъдим иттеләр. Инде мин шунда эшлим хәзер балалар белән, бер качанда терелми торган балалар белән, бер качанда терелми торган олы пациентлар белән эшлибез. Аннан соң бит әле теге авыр эштә эшләгән чиракта бит эмоциональ выгорание дип әйтәләр, име, яну. Бездә андый яну юк. Чөнки безгә теге случайный кеше килми. Менә йөрәк тартуы буенча киләләр безгә эшчеләр, алар инде бездән бер качанда китми, алар бездә пенсияга чыккач та эшләрләр дип уйлыйм мин. Һәм аларны шулай улы йөрәкле кешеләр дип әйтергә буладыр. Була. Безнең студиягә килгән ханымнар балачакта кем булырга хыялланган, моны без рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таянып тастапшыру безнең бүген бәйрәм чыгарылышы. Менә балачакта шулай җитәкче роле, лидер булып күрә идегезме үзегезне, Римат Ласовна? Җитәкче булып күрмәгәнмендер инде, ул балачакта ул турда уйламыйсың, ләкин иҗтимагый эшләр белән бик нык шөгыльләндем. Әлбәттә, мин звеньевой да булдым, отряд рәисе дә булдым, комсомол комитеты әгъзасы да булдым, һәм университетта, һәм мәктәптә. Һәм әлбәттә, ул андый эшләр бик күп вакытны ала бит. Вакытны ала, нервны бетерә, нәрсәдер үзеңнән биргән кебек буласың. Ләкин миңа калса, ул менә син күбрәк биргән сайын үзеңә инвестиция ясыйсың, күбрәк аласың да. Мин кемгәдер бирдем, мин менә шул үземне кимсеттем дигән фикердә яшәмәдем бер качанда. Һәм ул чынлап та менә тәҗрибәдә бирде, холыкны да ныгытты, бик күп нәрсә бирде миңа шул иҗтимагый эш, һәм мин арга бик үземне шулай итеп тормышымны корган өчен үземдә үземә рәхмәтле. Хатын-кызлар, алар тормышта ничегрәк икән, Венера хатыны? Мәсәлән, сез эштә булганда, ниндирәк холыклы, өйдә булганда үзгәрәме сезнең холкыгыз? Гомумән, Венера хатын нинди ул ике яктан караганда дип әйтик? Венера бик күп төрле ул. Минем профессиягә килгәндә, мин бит беренчедән мин артист. Сәхнәгә менгәч мин күрсәтергә тиеш хатын-кызның, артистның нинди киемдә, нинди җырлар, ул сәнгатьнең матурлыгын күрсәтергә тиеш, җырның матурлыгын күрсәтергә тиеш. Шундый зауыклы репертуар белән тамашачының күңеленә үтеп керергә тиеш. Икенче вазифа мин шулай ук хәзер җитәкче дә. Мин сәнгать мәдәният институтында җырчылар әзерләү кафедрасын алып барам, җитәклим инде. Менә укучыларыбыз белән кырысмысыз бу чиратта? Әлбәттә, менә мин бик усал да, мин кырыста, мин бераз әйтәм, тәртипне бузучыларны укырга җибәрмәүчеләр, мин бик каты гына тиргем даима. Ләкин мин шул вакытта үземнең хатын-кыз буларак, үземнең хатын-кыз булуымны мин әлбәттә һәр вакытта мин истә. Мин институтка пөхтә итеп киенеп барам, прическа ясыйм. Бару мин ул хатын-кыз булуымны мин әлбәттә оныттырмыйм менә тирә янда. Хатын-кызның көче дә бит. Әйе, үрнәк алыйк. Чөнки хатын-кызның көче дә ул хатын-кыз булу да бит ул. Менә инде өйдә инде ишек бусагасын атлап керүгә, мин монда инде башка вазифада. Мин монда ир хатыны, мин монда хуҗабикә. Кайбер вакытны мин теге кикергемне нитәм, теге Камил алдында бераз масайып нәрсә сөйләп башласам, ул минем кикерикне шунда ук бастыра, мин шунда инде үземнең менә урынымны табам инде. Монда уже башка рольдә. Шуңа күрә хатын-кыз роль, без бик күп төрле бит барбыз да. Без артистлар тормышта, хатын-кыз эштә ул бер, өйдә икенче булырга тиеш. Без барбер, ништәп әйтим, без барбер
йомшак булырга тиеш. Менә бит без бит шундый бәхетле, безгә багышлап шигырьләр дә язалар, җырлар да иҗат итәләр. Менә Пушкин инде ул аңа бит бик күп хатын-кызлар гашык булган. Ул һәрбер хатын-кыз ул заманда үзенә өйләндерергә хыялланган. Ул Наталья Гончарованы сайлап алган. И шунда Наталья Гончарова сайлагач, өйләнгәч, ана икәннәр. Почему сез Гончарованы сайладыгыз? Потому что она сверхженственная дигән. Шуңа күрә без менә үзебезнең менә шушы сыйфатларыбызны онытмыйк. Без барыбер хатын-кыз булып, менә шундый нечкә күңелле, менә шундый йомшак, шундый йомшак, нечкә күңелдә, ягымлы, ласковый дип әйтим. Шундый булып калык инде. Железная леди, әлбәттә, анда теге тимер Минем ул сүзне ишетәсем дә килми. Минем дә ишетәсем килми. Булмаган тимер, безгә гемоглобин бездә яхшы булсын. Әле сез бәйдә ханым шулай дип әйттегез, менә кайткач. Алма булыр, алма. Уңайлы киемдә йөрергә, барысында менә онытып дип әйтик инде. Минем холык эштә дә, өйдә дә бер төсле. Чагыламы? Сезнең менә бу гадиллегегез тормышка да күчәме бу чакта? Тормышка күчәдер. Мин бар кешесендә мин ханым түгел. Мине 30 яшымнан бирле мәктәптә укыткан беләме, бөтен кешеләр, татар балалары, бүгенге көндәге адвокатлар да, шәһәр балалары да Зөбәйдә апай дип дәшәләр. Мин бөтен кешегә Зөбәйдә ханым дип. Мин аны яратмыйм, ханым дип әйтеп дәшкәндә. Инде тәртипкә килгән вакытта мин кыска гына бер әйбер сөйләп уздым, тиз генә. Этне районыннан бит инде мин. Бер Татарстан прокуратурасында тикшерүчеләр эшләгәндә бер зур эш алып бардык. Шул эш алып барганда мин берәүне яклыйм инде. Тикшерүче бик каршы килә инде, минем белән спорлаша, шулай итеп без ул эштә шулай итеп аралы киттек инде. Шуннан этнәдән килгән тикшерүчегә әйтә икән. Сезнең этнәдә бер җүлек кеше янында менә адвокат Яхина бар. Ул минем кабинетымның ишеге бикле, ул прокуратура коридорыннан үткәндә минем кан басымым күтәрелә дип әйтә. Менә шундый өйгә кергәннән соң инде энемнең оныклары, кичкенә оныклары дигән сүз инде бу. Капка төбендә утыралар, мин машинадан төшеп, алар барам инде, аларга кунакка, шунда өйгә барам инде. 5 яшьлек энемгә әйтә икән инде, энем әйтә икән, 5 яшьлек оныгына, энә Зөбәйдә апайың килә дигәчнән, безгә хәзер яшенергә инде дип әйтә. Менә шундый чыракларда димәк була. Лидерлык кирәкме дисез? Ничек кенә кирәк? Прокурорны җиңер өчен, менә бәхәстә. Әле нинди генә лидерлык кирәк? Кабилә башлыгыдыр инде. Башка ләни Равилә ханым, сез әйттегез, менә бер нәрсә белмәйдем, бер нәрсәм юк иде Казанга килгәндә дип. Менә буларны булдыру, барысында төрледән төрле кыенлыкларны һәм барысында җиңү, шулай инде сезгә хатын-кыз буларак авыр биреләме дигән сорауга җавап бирдегез, ләкин шулай да. Әгәр дә сез балачакта менә хәзер шундый уңышка ирешерсез дисәләр, ышаныр идегезме моңа? Юк. Чөнки без инде мин теләшә ягыннан килгән бит инде, әйме. Мин 15 яшымда Казанга килдем. Инде 50 ел эшлим, әлхәмдүлиллаһи. Казанга килгәч, мәсәлән, килдек бит инде Казанга. Менә безнең заман хатын-кызлары һәммәсе дә инде балачага бит инде без. Без Казанга килгәч, менә мин әйтәм, Ходаем, кая кайтып куныйм икән бүген дип йөргән кеше мин, әйме. Терроrik белән килеп, ашарга юк, эшәргә юк, берсе дә юк, чөнки шулай туры килде, әти авырып китте безнең, без 5 бала. Шулай булса да безнең менә белмим, үзебездә шундый холык булган. Менә абый бит инде Тасма заводының директор булып, менә минем Дамир Шамилович шунда барып җитте. Мин инде менә җәмәгать токлану өлкәсендә, ләкин мин бала чакта журналист буласым килә иде. Мин беренче класста класстан яза идем. Сезнең китапларыгыз да бар. Менә булмады шулай, миңа мөмкинлек булмады. Менә инде әлхәмдүлиллаһи, менә 12нче менә китабым чыкты менә. Менә шулай итеп үземнең мин ирештем дип әйтәм инде, үзем менә теләгән максатыма. Ләкин йомшак кына булып безнең хезмәттә булмый. Чөнки менә җәмәгать токлану өлкәсе бу биттеге алдым да саттым түгел. Аны пешерәсе, кемгә ашыйсың, кемгә әле кайчакта иргә дә шап булмый. Аннан соң өйгә кайткач, миңа ерем әйтә, син үзеңнең анда хуҗа икәнеңне капка төбендә калсын ди. Мин шулай итеп бик йомшак булмакчы булып каланам инде. Әртис инде. Булып чыгамсың? Шундый шәп. Аннары безнең бүгенге җәмгыятьтә элегрәк бәлки булгандыр ул, шул ук иратлар һәм хатын-кызлар арасында ниндер киртәләр бетте дип. Сез килешәсезме икән, Хадрия ханым, әлеге фикер белән? Чөнки хәзер барыбер кием буенча да ниндер һәм эш буенча да бүген бары тик менә иратлар һәм бары тик хатын-кызлар гына башкара торган хезмәтләр алар юк дәрәҗәсендә.
Юк дәрәҗәсендә, ләкин мин барыбер моның белән килешмим, киртәләр бетте дип. Хатын-кыз белән ир арасында киртә бетәргә тиеш түгел дә, һәм бетә дә алмый ул. Әгәр дә без үзебез һәрберебез хатын-кыз һәм ир-ат булып яшәсәк, кайберләрнең бәлки бетерергә теләүчеләр бардыр, ләкин мин аңа бик каршы, чөнки без хатын-кыз булып калганда гына бәхетле була алабыз. Мәсәлән, мин кичә вакытта кем булырга теләдегез дисә бит инде бик нык укытучы булырга теләдем инде мин. Һәм гомер буе шул хезмәтне нинди генә юнәлешкә күчсәм дә, нинди генә баскычларга күтәрелсәм дә, нәкъ шулай булып калырга туры килде дә инде ул. Һәм бүгенге хезмәтемдә нәкъ шулай. Һәм минем әйтәсем килә, менә җитәкче хатын-кызның да иң зур бәхете гаиләсе. Гаилә дип әйтер идем мин. Чөнки балалар, оныклар, менә син хәзер әллә нинди җитәкче булып йөреп тә, син килеп бер көнне барыбер син өеңә кайтып утырасың. Чөнки хезмәт вакыты ул билгеле бер вакытны тәшкил итә. Синең әле көзлегең бар, синең әле кышлыгың бар. Менә шул вакытта син кемгә кирәк? Син бары тик үз гаиләңә генә кирәк. Син барыбер үзеңнең иреңә кирәк, үзеңнең балаларыңа кирәк, үзеңнең оныкларыңа кирәк. Менә мин иң бәхетле шуңа хатын-кыз булып калырга кирәк. Мәсәлән, мин өйдә хатын-кыз, шын хатын-кыз, барыбер минем ирем өстенлек итә иде, һәм бөтенләй берендә мин аның белән киңәшсез бер нәрсә дә эшләгәнем юк. Һәм менә шушы иң зур бәхетем шулда дип уйлыймын. Һәм бүгенге тормышта, Галия ханым, сез ничек уйлыйсыз, хатын-кыз көчле булырга тиешме ул? Монда инде рухи көч турында һәм рухи ихтыяр турында сүз бара. Хатын-кыз минемчә көчле дә булырга тиеш, матур да булырга тиеш, сөйкемле дә булырга тиеш. Хатын-кыз артист та булырга тиеш. Менә шулай булгач кына җәмгыятькә файда китереп була. Менә хатын-кызның менә шушы лидер булуы, җитәкче булып эшләве, анда гаилә корбан бит. Менә үземнең эшем буенча, менә мин бәйрәмне белмәдем, балаларымны күрмәдем, бәйрәм булса, безгә инде менә кая булса да чыгып, без кемне булса да анда обслуживать итәбез, ничек татарча исемнең обслуживать итәбез. Минем гаиләмнең ул читтә калды. Шуңа мин мәсәлән балаларымның шундый, кызымның мәсәлән, андый булуын теләмәс идем. Чөнки аны менә 4 баласы, ул менә үзенең баласын тәрбияләп, алардан кеше ясап, кеше булсын дип әйтсәм яхшы булыр иде. Мин мәсәлән, һәр кешенең үз язмышы инде. Шулай, балаларга җитми, игътибар җитми. Иргә дә игътибар җитми. Шуңа мин мәсәлән үзем шәхсән әйме, мин хатын-кызның өйдә генә бала тәрбияләп, менә элекке заманча бала тәрбияләп яту инде. Аның өчен мулланың 4нче хатыны булырга кирәктер. Аның өчен тагын да бик белемле булырга кирәк, чөнки балагына тәрбияләп яту өчен ул бит элекке без абыстайлар белән күз алдына китерәбез, алар бит ничә тел өйрәнгәннәр. Шулай. Бөтен үзләре биргәннәр белемле балаларга. Без әгәр дә өйдә генә ятып, шул үзебезнең телебездә генә сөйләп, үзебезнең һөнәрләребезне өйрәтеп ятабыз икән, ул бит әле үсеш алырга кирәк балага да. Минемчә, хатын-кыз барыбер инде өйдә генә түгел, җәмгыятьтә дә булырга тиеш, җәмгыятьтә дә хатын-кыз кулы да кирәк, ир-ат кулы да кирәк. Ир-атларның кул астында менә дигән хатын-кыз үзенең юлын табып эшләр икән, бу бик яхшы дип уйлыйм. Ләкин уңышка ирешү өчен барысы да җиңел генә бирелми бит. Римма ханым, менә иң авыры нәрсә булды сезгә? Менә әлеге киртәләрне узуда дип әйтик, тормышта үзеңне шәхес буларак формалашуда. Сәхир генә сорау, чынлап та бит мин сөйләп китә алмыйм инде, менә шунысы миңа аяк чалган иде, тегесе мине бунда уздырмаган иде, мен шундый яшәклекләр эшләгәннәр иде дип алай әйтә алмыйм. Һич тә бәлки үземнең дә көчем кайчакны җитмәгәндер, чөнки бит инде холык ул сынауларда көч җыя. Әллә нинди бик авырлыкларда булмаган кебек. Ләкин менә бер генә шундый бер генә мисал исемдә калган. 95-нче елда мин сайлауларда катнашкан идем. Беренче тапкыр һәм килдем хәзер участокка, бу сайлау көнендә берничә ханым ниләрнең портретларын, кандидатларның илгәннәр берничә ханым шунда сөйләшеп торалар. Хәзер булар анда иратлар инде барысы да, әлбәттә минем бер хатын-кыз. Bunlarga нәрсә кирәк инде монда? Нәрсә эзләп килгән инде бу? Әйдә сызабыз диделәр, дәтләр бар, сыздылар да аттылар. Бәлки безгә хатын-кызларга солидарлык җитмидер кайчакны. Менә шунысын уйлыйм. Нинди генә эштә эшләсәләр дә, һәм нинди генә вазифаларда утырсалар да, барыбер сез барыгыз да безнең өчен хатын-кызлар һәм әниләр булып каласыз. Безнең тамашачыларны һәм әлбәттә инде студиядә булган кунакларыбызны бәйрәмнәр белән котлап, сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.